Сәлем шаяннар, мин Хәбибул Нәзилә һәм мин яшүсмерләргә кызыклы булган фильмнар, китаплар, сайтлар, сериаллар белән таныштырачакмын. Иң мөһиме безнең каналга язылырга онытма һәм шушы видеога лайк куй. Ә без башлыйбыз. Бүген мин сезне 5 иң кызыклы китап белән таныштырачакмын. Һәм беренче китап Хисләр колонкасы. Авторы Илиса Санг. Дания психологы үз хисләреңне аңларга һәм тирә-юньгә чын күңелдән сөйләү бик мөһим ди. Китапны укыгач сез үз хисләрегезне аңларга һәм ничек иркен итеп сөйләргә икәнен белерсез. Чираттагы китап гений режимы һәм аның авторы Мейсон Карри. Иҗади кешеләр ничек эшли? Уйлаган эшкә вакыт җитмәсә, йокы, йорттагы чисталык белән корбан итәргә кирәкме? Әлеге сорауларга җавап бирер өчен Мейсон Карри 161 атаклы кешенең көн тәртибен һәм тормышын өйрәнгән. Аның геройлары төрле кешеләр булган. Фотографлар да, табиблар да, җырчылар да, биючеләр дә. Укыйсын килә башладымы инде? Өченче китап Һәр адымда. Авторы Тит Нат Хан. Бу китапта бөек рухи лидер һәм мастер Нат Хан теләсә нинди шартларда үз эшендә тынычлык һәм гармония табырга булышыр. Тышкы дөнья белән аның матурлыгы һәм гаделлеге белән ничек аңлы рәвештә мөнәсәбәтләр корырга дигән нәтиҗәле киңәшләр бирер. Киләсе китап Бәйле баш мие, Жадсон Брюер. Тәҗрибәле нейробиолог һәм психиатр бәйлелек ни өчен көчле була икәнен аңлата. Һәм безгә зарарлы гадәтләр белән ничек көрәшергә икәнен сөйли. Ни өчен зарарлы гадәтләрне җиңәргә авыр? Аларны җиңеп чыгу өчен нишләргә кирәк? Моны белер өчен шушы китапны укырга кирәк. Соңгы китап Мактагыз мине дип атала һәм аның авторлары Джеймс Рапсон һәм Крейг Инглиш. Бу китапта 7 инструмент белән без күңелебезне чистарта алачакбыз. Автор әйтүенчә, капот ул безнең күңел. Капотны ачып, аны чистартып, ремонт ясарга кирәк. Һәм бүгенгә менә шулар иде, сезгә ошаган дип ышанып калабыз. Сау булыгыз!